إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглау хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабәләренә салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән хак юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр үзенең рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Тәгалә изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген сезгә хутбәдә бик тә ачык күренеш хакында сөйләп үтәсем килә. Ул да булса шайтанга хас булган начар сыйфат һәм бик түбән булган күренеш. Кешенең үзе белән горурлануы, үзен югарыга куюы, үзеннән гаҗәпләнүгә китерә торган шир хакында әйтеп узасым килә. Үзен генә өстен куя торган һәм башкаларны һич тә танымый торган, белми торган, тискәре сыйфатка китерә торган шир афат. Һәм шул шир аркасында кешеләр бер-берсен башкаларны танымый торалар, кешеләр башка кешеләрнең, чит кешеләрнең сүзләрен кабул итмиләр, хаклыкны алар кабул итмиләр, калдыралар һәм шул рәвешле алар хаклыктан сукыр калалар. Һәм бу шир кешене һәлакәткә таба этәрә. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, бу шир тәкәбберлек шире. Һәм тәкәбберлек, высокомерие, гордыня дип әйтәбез без русча, әйме, кешеләр арасында киң таралган ширдер. Һәм шул тәкәбберлек сәбәпле кешеләр хаклыкны күрми башлыйлар, аны калдыралар. Һәм шул сыйфатны шайтан зәгыйф кешеләр эчендә күпертә, үстерә, аларны шар шикелле кабарта. Һәм кешеләр үз-үзләрен яратулары, мактанулары һәм кабарып башка беркемне дә күрми башлаулары һәммәсе тәкәбберлек шире аркасындадыр. Менә шул кешеләр белән шайтан теләгәнчә уйный, аларны теләгән ягына бора. Һәм иң куркынычы, мөхтәрәм җәмәгать, бу кешеләр кыямәт көнендә бәхетсезлеккә очрарлар. Һәм тәкәбберлек дигәндә, ул, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ хакына кергән иң беренче гөнаһ булып санала. Аллаһ хакына кергән иң беренче гөнаһ. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә бу хакта безгә хәбәр итә. Һәм Адәм алейһиссәламне барлыкка китергәч, Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә, шушы Адәмгә, шушы мәхлукка сәҗдә кылырга әмр итә.
Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва из кулна лил малаикати исджуду ли Адама, фасаджаду илля иблиса аба вастакбар ва кана минал кафирин." Һәм без фәрештәләргә әмер иттек: "Адәмгә сәҗдә кылыгыз." Һәм иблистән кала бөтенесе сәҗдә кылдылар. Ләкин иблис сәҗдә кылырга баш тартты, тәкәбберләнде һәм шулай итеп кафирләрдән булды, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, иң беренче булып тәкәбберләнгән кеше, иң беренче булып үзен яхшы дип санаган, үзен башкалардан югары куйган зат ул иблистер, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм безне Аллаһ Тәгалә иблиснең мәкерлекләреннән имин кылса иде. Һәм менә әгәр дә уйлап карасак, иблис нәрсәгә тәкәбберләнде? Кемгә карата тәкәбберләнде? Ул галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Тәгаләнең хак сүзләрен кире какты, кабул итмәде һәм шул сәбәпле үзен өстен куйды. Тәкәбберлек кылды һәм адамнан үзен яхшырак итеп санады. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә аның сүзләрен китерә: "Кала ана хайрун минху, халaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм иблис әйтте ди: "Син, эй Раббым, мине уттан яраттың, аны Адәмне балчыктан яраттың", дип әйтә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә монда тәкәбберлекнең күренеше ул үзен башкалардан яхшырак итеп саный. Ул үзен өстен күтәрә. Ул үзен иң мөһим, иң зур әһәмиятле кеше итеп хис итә, калганнары тирә-ягында алар вак-төяк кешеләр дип үзен хис итә башлый, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм әйтеп узарга кирәк, тәкәбберлек сыйфаты ул бары тик Аллаһка гына хас булган сыйфаттыр. Аллаһ Тәгаләнең, галәмнәрнең Раббысы, барлык көч-куәт иясе, рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһ Тәгаләнең камиллеген, русча әйткәндә, аның совершенствосын күрсәтеп торучы сыйфат булып санала. Ләкин әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең барлыкка китергән мәхлукларына, шул ук җиннәр булсынмы, шул ук кешеләр булсынмы, шул ук фәрештәләр дөньясы булсынмы, аларга килгәндә тәкәбберлек кимчелек сыйфаты була. Тәкәбберлек тискәре сыйфат, начар сыйфат булып санала. Нигә кеше тәкәбберләнә? Ничек инде ул тәкәбберләнә ала? Чөнки бит аның йокламыйча торырга да көч-куәте юк. Ул ара башлый. Бер тәүлек йокламаса, 2 тәүлек йокламаса, үзен бик авыр хис итә башлый, зәгыйфләнә башлый. Ничек иттереп кеше тәкәбберләнә ала? Ул үзе дә ашамыйча тора алмый. Ашамаса, суын эчмәсә, ширли башлый, авырый башлый, хәтта ахыр чиктә үлеп китәргә мөмкин. Шул ашаусыз, эчемлексез тора алмаганга. Һәм гафу итәрсез бәлки, хәтта кеше ашаганын да үз эчендә тота алмый. Ул бәдрәфкә барып бушанырга тиеш. Шулай бит. Әгәр дә бушанмаса, ул ширли башлый, аны ашказан авырта башлый. Һәм Алла сакласын, ахыр чиктә ул аны хәтта үлемгә китерә башлый. Менә шул кеше ничек үзенең борынын өскә чөйрә? Менә шул кеше ничек үзен тәкәббер итеп тота башлый? Ничек үзенең шушындый кимчелекләр була торып, югарыга куя башлый, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шушындый көчсезлектән соң, гаҗизлектән соң үзен тәкәббер санаучы, үзен өстен куючы кеше ничек иттереп Аллаһ Тәгалә каршында инде масаеп, борынын чөеп, күтәреп йөри ала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китерә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: "Тәкәбберлек минем япмамдыр, бөеклек минем изарымдыр. Кем шуларны үзенә алмакчы булса, мин аны утка ташлармын", дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу ике сыйфат, тәкәбберлек һәм бөеклек, ул Аллаһ Тәгаләнең сыйфатлары. Бүтән беркем дә Аллаһтан башка ул сыйфатларда катнаша алмый. Катышты икән, Аллаһка каршы чыкты. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аны утка ташлармын дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу ике сыйфат Аллаһка гына хас булган сыйфатлар. Һәм кешегә бу сыйфатларга ия булуны Аллаһ Тәгалә тыйды. Шулай ук Коръәндә, А'раф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Саасрифу ан аятия аллазина ятакаббаруна фил арди бигайрил хак." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кемнәр җир өстендә бер хаклары булмыйча тәкәбберләнделәр, мин аларны аятларымнан, мин аларны мөгъҗизаларымнан кире борырмын", дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, үзен югары куючы кеше, тәкәббер кеше
высокомерный кеше, ул үзен бик зур куркыныч астында калдыра. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, караганыгыз бардыр элекке киноларда, теге мафия киноларында, Дон Корлеоне мәсәлән, әйме? Хәтерләсәгез, аның янына кеше килә. Шул хәтле үзен түбәнсетә. Нигә генә аякларына гына басмый, тезләренә генә басмый, кулында үбә, сорый, нитә. Дон Корлеоне нәрсә? Ул шуңа риза булып, рәхәтләнеп утыра. Бу бу кинодыр, нидер бәлки, әйме? Ләкин бу бит тормышыбызда бик еш очрый торган әйбер. Кешегә шулай ярдәм сорап килгәндә, кешедән ни көткәндә, ул шулай масая, аның бурны күтәрелә. Ул үзен шундый важный итеп хис итә башлый. Һәм аның битендә тәкәбберлек сыйфатлары күренә башлыйлар. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, үз-үзләрен шул рәвешле тәкәббер тоткан кешеләр кыямәт көнендә кырмыска халәтендә кубарылырлар. Аллаһ Тәгалә барлык кешеләрне кире торгызыр, терелтер, һәм барлык кешеләрне инде мәхшәр мәйданына җыер. Һәм шунда дөньяда исән вакытында тәкәббер булып йөргән кеше кырмыска кебек кичкенә генә булыр. Һәм аның бөтен кеше кимсетер. Бөтен кеше аны инде аның өстендә мыскыллау булыр. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйтте: тәкәббер булган кешеләр кыямәт көнендә кырмыска яки валчык зурлыгында торгызылырлар. Һәм аларга һәр җирдә кимсетү булыр, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә галимнәр әйтәләр, кем ди бу дөньяда гөнаһ эшләсә, ахирәттә шул гөнаһның капма каршысы белән җәза алыр дип әйтәләр галимнәребез. Капма каршы әйбер белән. Бу дөньяда ул үзен зур иттереп хис иткән булса, үзен тәкәббер тоткан булса, масайып, борын өскә чөйреп, кешеләрне күрмичә, нитмичә, әйме, тәкәбберләнеп йөрсә, кыямәт көнендә капма каршысы вак кырмыска, валчык кебек халәтендә торгызылыр һәм шул халәттә булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне шул афәттән сакласын. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, тәкәбберлек кешене бозыклыкка китерә, кешене кимсетүгә китерә. Хак сүз белән булсынмы, ялган сүз белән булсынмы, кеше үз-үзен мактау белән рәхәтләнә, кешеләр алдында ясана, рия кыла һәм кешеләрне масаеп, тәкәбберләнеп, рәнҗетеп, менә шул высокомерие ширен күрсәтә мөхтәрәм җәмәгать. Һәм кайсы бер вакытларда менә бу тәкәбберлек сыйфаты биттә генә түгел, авыздан гына түгел, сүзләр белән генә түгел, хәтта кешенең йөргән походкасыннан да күренә мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Дөрестлектә Аллаһ Җәмил, Аллаһ Тәгаләнең исеме Җәмил, матур. Һәм Аллаһ матурлыкны ярата, тәкәбберлек ул хаклыкны кире кагу. Хаклыкны кабул итмәү һәм кешеләрдән үзеңне өстен кую", дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә кадерле газиздин кардәшләрем, менә бу хадистән күренгәнчә, матур итеп киенү, бизәнү ул тыелмаган. Ул инде беркем дә сиңа матур затлы кием киергә тыймый. Ләкин үзеңне шул вакытта матур киенеп, затлы киемнәр кисәң дә, үзеңне башкалардан өстен санасаң, менә бу җәмәгать тәкәбберлек була. Һәм менә бездә халыкта шундый әйтем бар: "По одежке встречают, по уму провожают", дип әйтәләр. Шулай бит? Һәм менә бу "по одежке встречают" дигән әйбер кайсы бер вакытларда бездә шундый зур нигә күтәрелгән ки, әгәр дә кеше, мәсәлән, киеменә карап, аның киеме берәр төрле фирма булмаса, берәр төрле бренд булмаса, киеме яңа булмаса, яки шул кайсы бер вакытларда хәтта шул киемне икенче көнне киеп килсә, кайсы берләр аңа карата "халоп, черен, челек" дип әйтәләр мәсәлән. Әйме? Һәм үзенең эшләре белән, үзенең сүзләре белән, үзләренең мөгамәләләре белән бу кешегә карата тәкәбберлекләрне күрсәтәләр мөхтәрәм җәмәгать. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям заманасында карасак, бу дөньяның һәм өммәтебезнең иң алдынгы кешеләре, алар шундый авырлыкта яшәделәр ки, аларның киемнәренә карасак, без нәрсә дип әйтер идек микән алар хакында? Мус'аб ибн Умайр аны җирләгәндә, аның кәфене хәтта аякларын капларга да җитми иде мөхтәрәм җәмәгать. Аның бүтән малы да юк иде, мал мөлкәте юк иде.
Аның өстендәге киемен урап Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям күмергә кушты. Һәм шул киемен япканда, я башы капланса, аягы ачык кала, аягы капланса, башы ачык кала. Менә шундый халәтендә алар күмелделәр. Һәм шулай ук безнең галимнәребез булсынмы җәмәгать, яки бу тормышыбызда булсынмы, мәсәлән, мөхтәрәм җәмәгать, шундый алдынгы һәм инде изге булган кешеләребез, мәсәлән, әйме, менә булар һәммәсе алар дөнья артыннан кумадылар. Һәм аларның киемнәре дә гади булды. Һәм шуңа күрә кешенең киеменә, тышкы кыяфәтенә карап, аңа карата мөнәсәбәтебез үзгәрергә тиеш түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук алдагы әйтеп узылган хадистә Аллаһ илчесе әйтә, тәкәбберлек ул ди, хаклыкны кире кагу һәм үз-үзеңне башкалардан өстен кую дип әйтә. Менә бу кызганыч, мөхтәрәм җәмәгать, башкалардан үз-үзеңне өстен кую. Менә монда башкаларны мыскыллау да керә. Башкаларны кимсетү дә керә. Кешене шеметәсең, кешене төртәсең, әйме төрле авырттыра торган сүзләр әйтәсең, мәсәлән, әйме кешенең күңеленә ятып кала торган, кыяфәтең мондый, син үзең шундый фәлән түгән, син шундый бит инде, син шуннан бит инде дип инде. Менә шундый сүзләр белән, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең күңелендә яра калдыра торган сүзләр әйтәбез икән, бу да, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ сакласын, тәкәбберлеккә китерә торган бер эш булып санала. Һәм шуңа күрә галимнәр әйттеләр, мыскыллау кашан килеп чыга? Әгәр дә кеше үзеннән риза булып, мин яхшы, минем җитешсезлекләрем юк дип уйлап, башкаларны ким күрә башласа, башкаларны түбән иттереп күрә башласа, менә монда мыскыл итү гөнаһасы барлыкка килә, Аллаһ сакласын. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, хаклыкны кабул итмәү, кире кагу мәсьәләсенә килгәндә дә иң авыр һәм иң куркыныч булганысы ул тәкәбберлек сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмерләрен кире кагу. Аллаһ Тәгаләдән килгән хак сүзләрне кире кагу, аларны кабул итмәү. Һәм Пәйгамбәрбез заманасында шундый бер хәл булды. Бер кеше Пәйгамбәрбез янында сул кулы белән ашап утыра. Белгәнебезчә, һәрбер кеше уң кулы белән ашарга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ашагыз һәм эчегез уң кулларыгыз белән" ди. Чөнки шайтан ди, ул сул кулы белән ашый һәм сул кулы белән эчә дип әйтә. Һәм бу кеше Пәйгамбәрбез янында сул кулы белән ашап эчеп утыра. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аңа уң кулың белән аша дип әйтә. Тегесе: "Мин ди уң кул белән ашый алмыйм" дип җавап кайтара. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям уң кул белән дә ашый ала идең дип әйтә. Һәм шуннан соң менә бу кешенең дип әйтә, җавабы ди, аның бары тик тәкәбберлек сәбәпле генә чыккан җавабы булды ди. Аны ди уң кулы белән ашаудан аны бары тик тәкәбберлеге генә тыйды дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шул хадисне риваят кылучылар алар әйтәләр, менә бу кеше ди, шушы вакыйгадан соң бүтән бер кашанда уң кулын күтәрмәде дип әйттеләр. Һәм инде паралич суккан күрәсең, әйме, ләкин бүтән уң кулы күтәрелмәде дип әйтелә. Һәм бу хадис Сахих Муслим хадисләр җыентыгында да килә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгатьне, бары тик тәкәббер кеше генә хаклыкның хаклык икәнлеген аңлап һәм Аллаһ сүзләре икәнен белеп, шуннан соң да борынын шиереп кабул итмәсә, кире какса, аптыратма мине, юк, итмим дип әйтсә, ул җәмәгать менә шул инде тәкәбберлек сыйфатының күренеше генә булып санала. Һәм инде кеше шул тәкәбберлек сәбәпле генә инде шушы хаклыктан үзен йөзен шиерә. Һәм тагын бер мәсьәләгә тукталасым килә, һәм шуның белән иншаллаһ тәмамларбыз да. Ул да булса безнең кешеләргә карата булган мөнәсәбәтебез. Наше отношение к людям дип әйтәбез. Әйме, менә кайсы бер вакытларда без үзебезнең әдәпсезлегебез аркасында, үзебезнең гадилегебез аркасында кемнеңдер яхшы киенгәнен күреп, яки кемнеңдер берәр яхшы зур урынга эшкә күчкәнлеген күреп, һәм яки хәтта телефоннан шалтыратканда да мин шалтыраттым, ул минем нигә шалтыратуыма җавап бирмәде. Ах, син шулаймыни? Ах, син тәкәбберләндеңмени? Ах, син борыныңны өскә шиердеңмени? Дигән күренеш бар, мөхтәрәм җәмәгать. Кешегә карап,
о, бу масайган икән, бу шундый крутой булган икән, хәзер безнең белән сөйләшеп тормас инде. Кеше берәр икенче эшкә, зур эшкә күчсә мәсәлән, һәм вакыты кимесә, әйме, элегрәк күбрәк аралаша иделәр, элегрәк күбрәк интә иделәр, әйме, хәзер инде бөтенләй вакытлары тар булгач, кайсы берләре ул кешеләрне тәкәбберлектә гаепли башлыйлар. Һәм бу кеше зур булды, бу кеше зазнался наш брат дип, гөнаһада гаепли башлыйлар. Мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче, әлбәттә, һәммәбез дә кардәшебезне акларга тиешбез. Аңа оправдание табырга тиешбез. Һәм икенче яктан, Аллаһ илчесе безне кешеләргә карата хөрмәт белән эш итәргә чакыра. Хөрмәт белән эш итәргә чакыра. Бер хадистә әйтелә, Аллаһ илчесе әйтте: "Анзилун наса маназилахум" дип әйтә. Кешеләргә ди дәрәҗәсенә карап урын бирегез дип әйтә. Ягъни, гадәти булган кешегә мөнәсәбәтең, яки мәсәлән зур бер кешегә, зур җитәкче булсынмы ул, яки зур бер эштә эшләсенме мәсәлән, әйме, һәм аңа булган мөнәсәбәтең, алар бер төсле булырга мөмкин түгел. Чөнки монсына бер төрле сөйләшергә кирәк, монсы белән икенче төрле сөйләшергә кирәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям башка илләрнең башлыкларына хат җибәргәндә, ул Рум иленә, Римляне, Византийская империя, аларга да хат җибәрде. Һәм аның императорына да хат җибәрде. Һәм ул беләсез нәрсә дип башлады хатын? Иля азимир Рум мин Мөхәммәд Расулиллаһ дип язды. Иля азимир Рум. Рум иленең, римляннарның иң бөек кешесенә дип хатын башлады, мөхтәрәм җәмәгать. Менә бу нәрсәне күрсәтеп тора. Димәк, пәйгамбәрбез сүзләрен сайлаганда да, сүзләрен әйткәндә дә сайлап эш итте. Үзенең дустына эш иткән кебек, үзенең дусты белән сөйләшкән кебек түгел. Инде тиешле сүзләрен әйтеп, тиешле дигән хөрмәтен күрсәтеп, ул аңа шулай мөрәҗәгать итте, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, мин монда чакырмыйм хәзер куштанлыкка, ялагайлыкка, тезләнеп йөрүгә, анда фәлән дип дерелдәп торырга чакырмыйм. Ләкин безнең әдәбебез булырга тиеш. Без кеше белән эш иткәндә, алар белән хөрмәт белән эш итәргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, нинди генә кеше булмасын, Аллаһ илчесе әйткәнчә, кешеләрнең дәрәҗәләренә карап урын бирегез, һәм аларга хөрмәтле булыгыз, ихтирамлы булыгыз дип әйтә пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммәбезне дә тәкәбберлек афатыннан сакласа иде, һәм безнең күңелләребезне, калебләребезне чист тартса иде, саф кылса иде, һәм кыямәт көнендә дә һәммәбез дә уңышка ирешкәннәрдән булсак иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.